Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Иҗади чәршәмбе». Исәнмесез, кадерле дуслар. Иҗади чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге героебыз Татарстанның атказанган артисты. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә 30 ел хезмәт иткән җырчыбыз Илгизәр Исламов. Шатлыгы җитәр микәнләр, язам күз җитәр микән. Тырналар кебек яракка бер очып китәр микән. Үзе бер сөймәгән булган, бер карасаң күңеләшә. Үзе бер сөймәгән булган, бер карасаң күңеләшә. Үзе бер сөймәгән булган, бер карасаң күңеләшә. Ярaqlarga китәр булсаң, канатларың кайырмам. Яратып яр итәр булсаң, ömürлеккә айырмам. Үзе бер сөймәгән булган, бер карасаң күңеләшә. Үзе бер сөймәгән булган, бер карасаң күңеләшә. Үзе бер сөймәгән булган, бер карасаң күңеләшә. Бүген бездә бик тә үзенчәлекле кунак. Үзе җырчы, үзе композитор, үзе шагыйр, үзе рәссам, үзе музыкант. Менә шундый күп кырлы талант иясе белән без бүген сезне очраштырабыз. Илгизәр абый, хәерле көннәр, хәлләрегез ничек? Хәерле көннәр. Хәлләр Аллаһка шөкер инде. Бик яхшы. Бик рәхмәтле чакырганыгызга. Менә шулай матур иттереп, безнең бүген кунагыбыз булып утырасыз. Һәм инде әлбәттә сезнең турыда халык беләдер, әмма инде тагын да күбрәк белү максаты белән бүген инде сезнең белән иркенләбрәк сөйләшербез. Рәхмәт. Менә Илгизәр абый, әйдәгез әле Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә ничек килеп кирдегез? Шуның тарихын сөйләп китегез әле. Мин ансамбльгә килгәнче Фәрит Мирзаныровны, Рәмзия Зиннатуллина беләдер инде. Музыкаль училищеда укыганда без алар белән каникул вакытларында гастрольләргә чыгып, аны шабашка дип әйтәләр инде ул вакытта. Шулай чыгып җырлап йөридек районнарда. Алар миңа предлагать итәләр, кил инде, кил, менә шундый җырчы җитми бездә дип. Шул вакытта Тахир Якубов увольняться итмейді, ол эстрадаға көшә. Аның рольләре қала Венер Хасановға әйтәләр дә инде. Минем турда Венер Хасановна мине табып, келгез, пожалуйста, бик шуйсыз тавышыгыз безгә подходящий дип. Анасында бер жыл килмешә җырдым әле. Шуннан килергә булдым инде. Шулайрак кирип Менә киттем. ансамбль ничек кабул итте сезне? Бик әйбәт. Бөтен Тахир Якубов рольләре миңа күчте инде. Менә миндән рольләр сезгә күчкән шикелле. Мин сезне бик хөрмәт итәм, яратам, үз энекәшем шикелле. Рәхмәт. Менә шулай җырлый башладык инде. Ансамбльдә сез бит инде 30 ел хезмәт иттегез, әйме? 30 ел. Менә шу 30 ел хезмәт иткән җырларда нинди әсәрләрне башкардыгыз, нинди рольләрне башкардыгыз? Мин Картов җыры белән күбрәк кирдем инде халык теленә. Алар бит рольләр гел
алышып тора иде дип әйтим булсаң, менә элек Аулагы, Сабантой, Казымәсе, аларның һәр берсендә бөтен шаян, җырлы рольләрне миңа бирәләр иде. Нишләптер инде. Мин анда алыштыргысыз бер ни булдым инде. Башлап җырлаучы, уйнаучы дип әйтим инде. Төп рольдә. Гомумән, сез менә бәхетле кешеме? Бәхетле. Менә яраткан эшемдә эшләдем 30 ел буе. Бүгенге көндә дә мин сокланып карыйм. Ансамбльнең репертуары белән кызыксынып торам. Даими инде күзәтеп барам сезнең эшләрне. Менә сезнең уегызча ансамбльнең үткәне матур идеме? Бүгенгесеме? Яки инде сезнең икенче төрле уйларыгыз бармы? Без эшләгәндә безгә ничек дип әйтим, безнең яшь вакыт рәхәт инде. Ул гастроль 2 ай йөридек бит инде. Казакстан, Үзбәкстан, Украина, Белоруссия, Молдавия дигән шикелле кайтадырык. Әз генә җал бирәләр, районнарга чыгып китәдерик. Мин инде организатор буларак та ул вакыт эшләдем инде, администратор да, концертларны үзем төзидем, кешеләрне үзем бастардан Нәфисә Василова белән, әзрәк Шамил Әхмәтҗанов белән дә җырдым инде. Мен үземә ошыйдыр инде шулай җырау. Менә элекке елларда бит ансамбль шулай кичкенә бригадалар белән чыгып, авылларда, район үзәкләрендә концертлар куйган шулай бит. Менә ул вакытлар бик күңелле вакытлар булгандыр, әйме? Бик күңелле, бик кызык була торган ие. Хәзер икенче төрлерәк бит инде. Алай озак йөрүләр юк. Теге заранее белеп торасың инде кая барасың, репертуарны. Ансамбльдән тыш сез үзегез бит әле бик күп кырлы талант иясе, үзегез җырларда иҗат итәсез, шуларга шигырьләр дә язасыз. Менә бу сәләтегез кайчан барлыкка килде? Ул минем мәктәптә укыганда ук инде әзер ачыла башлаган ие. Теге укучылар газетлар, журналлар бар бит инде, анда шигырьләр җибәргән, рәсемнәр җибәргән идем инде. Мәктәптә инде мин ул яктан ничек дип әйтим, бик популяр идем дип әйтим инде. Озын тәнәфестәрдә уйнап, җырлап, бөтен стен газеталар, бөтен плакатлар ясау инде минем өстәе. Казанга килгәч инде Миңгал абый кул астына эләгеп, шундан бәлки аның да тәэсире булгандыр, хәтта мин Казанга килгәнем рәссам булам дип. Миңгал абыйга килеп эләккәч, аның тәэсире белән инде мин җырга күбрәк игътибар бирдем дип әйтим инде. Ул мине армиягә заткач та хатлар язып инде, армиядә мин тоже ансамбльгә эләктем, җыр ансамблендә анда солистым. Бәлки менә шушы ниләрдән тәэсир нитеп инде шушы руслага кирип киткәнмендер. Менә сезнең җырларыгызны кемнәр башкара? Аның иң беренче башкаручысы Рамил Миңнегалиев инде. Иң матур итеп, иң матур җырларны. Сез кайтып әйткәч, теге Петербургта җырладым, кая җырладым, шулай алкышлап миңа бик тәэсир итәдер инде, уңай. Рәхмәт. Тагын нинди менә шундый танылган җырчылар башкара сезнең җырларыгызны? Алар бик күп. Алар санап бетергесез инде. Бөтен танылган артистлар да җырлый дип әйтсәм ярый. Сорап торалар, алып торалар хәбәрдә. Заказлар буенча да язгалыйм инде. Аның өстенә сез бит оста гармончы да, оста баянчы да. Бик оста дип әйтмәсем инде. Табынны күтәрә аласыз. Элегрәк бит инде теге менә Азат Хусаинов минем якын дустым бар инде, композитор, ул теге үзенең ни белән җыри бит инде тойларга. Мин ул вакытларны күтәреп җырлыйм, тойдан тойга, туган көнгә нарасхватым инде. Менә Илгизәр абый, ансамбльдә бит инде сезнең бик күп җырлар башкарылган. Җырлы, биюле күренешләрдә бик күп катнашкансыз әйме. Менә шуларның иң истә калганнарын сөйләгез әле. Иң яраткан рольләрем дип әйтим инде, менә элек бездә Аулагы, Сабантой, Казымәсе, шундый җырлы биюле композициялар бар иде. Алар целый спектакль шикелле. Шуларның һәр берсендә мин баш рольләр дип әйтим инде.
Мен аларда ойнап, жырлап, даже гармон белән, оркестр белән чыгып, жырлап жүргән неемне истә тотам инде. Ол бик күңелдә калган, ул халыкка да шуйдырый. Аулагыйда Кыттус куплетлары. Шул оркестр белән, хор белән инде бөтен сәхнәдә бик матур чыгадыр инде. Ул аулакый бит инде безнең халык арасыннан бик шулай яратып карала торган җырлы биюле күренеш бит инде. Бу инде безнең үзенә күрә менә татарның ул вакытта хәзер мюзикл дип атыйбыз инде без аны. Менә шын мюзикл булган инде шундый. Безнең гореф-гадәтләребезне, татар халкының гореф-гадәтләрен, юлаларын күрсәтә торган шундый музыкаль спектакль. Менә шунда баш рольне башкардыгыз сез. Менә Кыттус исемле егетне һәм менә шунда ялгышмасам сез әле үзегез гармонда уйнап үзегез җырладыгыз, әйме? Оркестр белән, оркестрга кушылып, үзегез гармонда уйнап, бу бит инде да җырчы кешенең сәхнәдә менә үзе уйнап, үзе җырлавы артистка икеләтә дан китерәдер. Халык тагын да күбрәк ярата. Аның әле минус вакытлары да бар, ул вакытта бер микрофон асылып тора бит инде. Аннан хорда ишетелгән тиш, оркестрда ишетелгән. Анда биючылар тыпыр-тыпыр җырлыйлар. Хор между собой образда, анда бит массовый ник күрсәтәләр. Массовый сабантуй бара. Ул миңа мешайт итәдер инде. Ул не столько җырлау, анда кычкырга кирәк, кычкырып. Но минем тавыш пронзительный булгандыр инде, ишетеләдер. Бик яхшы. Бәлки менә хәзер шушы мизгелне кайтарыбыз. Бәлки менә шушы аулак өйне хәзер тамашачыларга да күрсәтеп алырбыз. Баланылыкка кызгыны килгән куркытадыр казларыны, казалы билле ул перәнник казыктыра кызларыны. Эй машина, машина, илт мине җанашыма, казалы билле ул перәнник җитсен кызлар башына. Бүген хатына кишикән, кызлар токмашы кисәйкән, рәхмәт яусын бу кызларга, буйга зифа үсәйкән. Рәхмәт яусын бу кызларга, буйга зифа үсәйкән. Илгизар абый, менә сез эшләгән чырларда гастрольләр бик күп булды дип әйттегез, име? Бик күп булды. Россия буенча да, Татарстан буенча да, чит илләр буенча да шулай юлларда күп йөргәч артистлар бит инде ниндидер кызык хәлләр табып бер-берсе белән шаярталар да. Гастрольләрдә бик күп кызык хәлләр булгалый дип әйтәләр. Менә сезнең белән дә андый хәлләр булгаладымы? Ул гастрольләрдә жүргәндә кызык хәлләр бик күп була инде. Аның кайберләре истә дә кала инде, кызыграк ниләре. Бу хәл булды Төркиядә. Монда без бөтен филармония бардык. Ул вакытта без филармониядә эшлидек, ансамбль аларда чистит итәдер. Аерылып чыкканчы бу. Анда Илхам Шакировлар, Әлфия Абзаловалар, бөтен нинди не бар?
знаменит барсы да бар инде. И госансамбль инде. Без аларак артист уллакта без яшьләр әзрәк чемоданнарын күтәрешеп, әзрәк аларга игътибар биреп йөридер инде. Кемгәдер булышып. Рафаэль Жапаров дигән безнең җырчы бар иде. Үлеп китте ул мархум. Ул тоже бик кызык кеше инде, тормышта әйбәт кенә җырлыйдыр иде. Ул Нәфисә Василга булышып йөрде чемодан. Бер вакыт булар ничектер булышмый башлады. Әзрәк талашып алганнар. Бу моңа ачып әйтеп күрмәгәндә чемоданна кирпич сал, ярты кирпич салып куйган. Авыр тегенең авыр айту өчен наказать итәргә. Нәфисә Васил бер вакыт күтәреп йөри, чот авыр. Ашып караса тегенә кирпич килеп чыгып. Менә шундый хәлдә булды. Илгизар абый, сез бит әле бүгенге көндә дә ансамбль белән бик тыгыз хезмәттәшлек итәсез. Әйе, менә 65 яшь юбилей итеп инде минем җырлардан репертуар ясап, оркестрга теге ниләр, минем җырлардан концерт оештырырга без сөйләшкән идек. Җитәкчеләр белән, ансамбль җитәкчеләр белән. Без аны бу нәрсә артта калды. Ничен дигән менә бу пандемия бик каты башланды бит инде. Без аны отложить иттек. Ну әле менә бүген сөйләштек җитәкчеләр белән. Алар әйттеләр, давай аны бастан итәбез, эшлибез дип. Минем җырлардан, минем музыкалардан төзелгән ансамбль белән бергәләп концертлар була инде. Димәк, әле берничә елдан сезнең белән бергәләп әле бер сәхнәдә басып концерт куярга булачак әле безнең. Алла бирсә. Алла бирсә. Бирсен Ходай. Амин, шулай булсын. Сүзебезне дәвам итеп, Илгизар абый менә әйткән иде бит, сез тик утыра торган кеше түгел дибеме? Һаман иҗат белән янасыз, һаман сәнгать белән шөгыльләнәсез. Менә конкурсларда да бик күп катнашасыз. Менә шушы конкурсларда катнашып кына түгел, зур җиңүләр дә яулыйсыз, әйме? Менә сезнең соңгы җиңүләрегез турында сөйләгез әле. Быел мин Макаров премиясе лауреаты булдым инде. Ул яңа татар җыры дип аталды бугай. Шунда инде минем җыр махсус премияга лайык булды. Афәрин, кайсы җыр? Ул әткәемнең куллары дигән җыр, Васим Хуҗаяновның сүзләренә язылган көй минеке инде. Сезнең иҗатыгыз турында матбугатта бик күп яздылар һәм бүгенге көндә дә язалар. Менә сезнең җырларыгыздан торган беренче аудио дисклар чыкты. Шулай ук сезнең иҗатыгыз турында китап чыкты. Менә безнең тамашачыларыбыз сезнең турында тагын да күбрәк мәгълүматны тагын кайлардан белә алалар? 60 яшькә китап чыгарган идем, үземнең җырлар, үземнең шигырьләр. Мин бит юмористларда язам. Концерт алып баручылар менә заявкалар бирәләр инде. Алар өчен кызык ниләр язып бирәм. Концертта сөйләү өчен. Анасын дисклар чыгардым инде. Мәгълүмат шул китапларга кергән. Менә мин инде Аксу фирмасы белән сәүдәлек итәм инде. Рөстәм Сәрвәров белән. Аның белән инде мин 50 яшь дискысы, 60 яшь дискысы, элегрәк аудио ниләр чыгарган инде, кассеталар. Менә информация шул инде. Хәзер
информация үзгәрә, җырлар күбәя, тагын чыгарга җөрим инде. Тагын Рөстәм белән. Алла бирсә тагын яңа диск. Алла бирсә, яңа диск әйе. Шулай ук инде киләсе юбилейларга тагын инде китапта көтәбез. Әйе, хәзер инде теге флешка белән чыгаралар, теге дисклар бетте инде. Сәрваров әйтте, флешка белән чыгарабыз дип. Бик яхшы. Көтәбез. Рәхмәт. Илгизәр абый, менә ансамбльдән лаеклы ялга киткәч тә, беләм, сез тик утыра торган кеше түгел. Барыбер үзегезгә ниндидер шөгыль табасыз. Әлбәттә инде иҗат сезнең күңелегездә һәр вакытта. Менә бүгенге көндә нәрсә белән шөгыльләнәсез? Бүгенге көндә дә эшләп йөрим. Рус чувств театрында эшлим инде мин хәзер транспорт начальнигы булып. Әллә мин әйтәм, актерлык эшенә күчтегез дип торам. Каядыр өйдә утырасы килми, менә шундый эшне алып барам. Benim Карамакта транспорт инде, театрның, аларның җимешларын үтибез. Жол көннәре бош иде. Шигырьләр, җырлар язабыз инде. Мин әле үз хуҗалыгым белән торам. Мин тавыклар асрыйм, үрдәкләр асрыйм, әле Миша буенда җырт алып куйдым. Тик торган юк, шулай хәрәкәттә, бәрәкәт. Тормыш шулай алга таба дәвам итә инде. Менә Илгизәр абый, быел Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле безнең барыбызны да яраткан коллективбыз үзенең 85 еллык туган көнен билгеләп үтә. Менә шушы уңайдан безнең артистларыбызга, җитәкчеләребезгә һәм гомумән тамашачыларыбызга нинди әйтер сүзләрегез бар? Мин барлык коллективны инде, барча коллективны тәбрик итәсем килә бу зур юбилей белән. Тагы да уңышлар телисе килә. Ни өчен дигәндә бу ансамбль бик яратып эшләдем. Аның хәзерге хуҗасы да мин алып килгән җегет. Шулаймы? Әйе, мин шуның өчен дә икеләтә горурланам. Ул нидән? Барыбызга да сәламәт булырга, сезгә уңышлар теләргә инде. Күрешеп яшәргә исән вакытта. Амин, амин. Рәхмәт. Ансамбльне сагынасызмы, Илгизәр абый? Сагынам, бик сагынам. Бик горурланам да, сагынам да. Ансамбль күзәтәм аның эчке тормышын. Туктап тормый, алга бара. Репертуарларны алыштырып торалар. Мин бик канәгать. Димәк, лаеклы ялда булсагыз да, барыбер үзегез күңелегез белән шушы артистлар белән янәшәдә, сәхнәдә басып торган кебек инде, имесезме? Илгизәр абый, бик зур рәхмәт. Безгә бүген шулай матур иттереп, кунакка килеп, якты хатирәләрегез, матур истәлекләрегез белән уртаклашканыгыз өчен алдагы елларда да сезгә саулык, сәламәтлек телибез. Безгә шулай кунакка килеп йөрегез, концертларыбызны күзәтеп барыгыз һәм шушлай матур җырларыгыз белән халкыбызны сөендереп яшәргә насыйп булсын сезгә. Чакырганыгыз өчен зур рәхмәт. Сезгә тагы да иҗади уңышлар, яңа репертуарлар ансамбльдә, юбилейлар белән сезне. Сәламәт булыгыз. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.